Киләләр, якыннарын таба алмыйлар, каберләрен. Җылыйлар. Сез аның өстенә күмгәнсез дип әйтәләр. Яшел үзәндә бер хатын-кыз туганының каберенә башка кешене җирләүләре турында хәбәр иткән иде. Бу хакта җирле матбугат язып чыкты. 2 ел элек Зәй районында да шуңа охшаш хәл булды. Кешеләрнең җәсәтләре өсте-өстенә җирләнеп, судларга кадәр барып җиткән очраклар булды. Мондый хәлләр ни сәбәпле килеп чыгасың? Менә шу зияраттан инде зур зиярат, ничек табарга кирәк монда? Белмәм. Розалия Сәләхова Свердловскидан абыйсының Яңа Татар зиратында җирләнүен белә, әмма кайда икәнен юк, чөнки күмәргә кайта алмыйча калган. Менә без ничектер кызым белән йөреп, беренче аллеядан йөри башлаган ек, ул күреп алды. Менә шулай дип случайно нашли. Если бы менә шулай булмаса, кеше бит тилен береп нитәй. Розалия Сәләхова кебек эзләүчеләргә хәзер зиратларны цифрлаштыру программасы эшли. Шуларның беренчесе Казанның Орча һәм Яңа Татар зиратларында гамәлгә ашырыла башлады. Яңа Бистә зиратында 25 гектарда 55 мең кабер бар. Казанның Яңа Татар зираты башкаланың үзәгендә урнашкан тарихи каберлек санала. 18 гасыр башына карый. Биредә Габдулла Тукай, Шиһабетдин Мәрҗани, Хания Фәрхи, Илһам Шакировлар җирләнгән. Хәзер зиратта урын юк диярлек. Монда җирләмиләр. Бары тик туганнары булучыларны гына. Так как деревня кладбище. Зират борынгы булганга кешегә туганнарының каберен табу авыр иде. Шуңа Екатеринбург тәҗрибәсен файдаланырга булдык. Ягъни каберләрне цифрлаштырырга. Һәр һәйкәл, һәр кабер ташы фотога төшерелде. Әлеге урыннарга картада геолокация куелды. Яңа Татар зиратындагы 55 мең каберне цифрлаштырганда билгесез каберләрдә табылган. Тактасы югалган, кабер ташы куелмаган, ардуганы сакланган була. Күптән эзләнгән шәхесләрнең җирләнгән урыннары ачыкланган. Менә Татарстанның Дәүләт Советы мөрәҗәгате буенча табылган үзәк сайлау комиссиясенең элеккеге рәисе Харис Моратхужин кабере. Аны 30 ел буе эзләгәннәр. Белгечләр сүзенә караганда, закон буенча бер урында чыннан да берничә кешене җирләргә ярый. Моның өчен 15 ел вакыт узган булырга тиеш. Һәм туганнарының рөхсәте кирәк. Яңа Татар зиратында шундый каберләр бар инде. Андый очракта 3 кеше турында мәгълүмат электрон базага кертелә. Для более детального учета я выхожу на место, на участок и осуществляю записи, кто в каком ряду и в какой последовательности захоронен. Далее я возвращаюсь сюда, на рабочее место. Вот у меня есть архив на бумажном носителе, также у нас есть еще другая программа циметрии. И как бы тут без привязки к геолокации просто данные идут общие по владельцу захоронений, по покойному. Вот, и, соответственно, все это сюда заношу. Татарстанда беренче булып цифрлашкан зират ул Курган каберлеге. 2020 елдан бирле, ягъни ул ачылганнан бирле, биредә җирләнгән һәрбер кеше турындагы мәгълүмат электрон базага кертелә. Мәйданы буенча ул Казанда иң зурысы да 147 меңнән артык кешегә исәпләнгән. Зиратның көньяк өлешендә мөселман дине вәкилләре, төньяк өлешендә православ дине вәкилләре җирләнә. Курган ачылгач Казан зиратларында урын җитмәү мәсьәләсе хәл ителде. Ул ихтыяҗны 30 елга каплаячак. Бернинди зираттар бүтән кирәкми. Хәзер бер крематорий төзеп куйсалар, 100 елга бернинди зиратлар кирәкми. Bütün зираттан бу Курганда bütün кешегә урын җитә, яшәргә кирәк. Үлүчеләрнең 70% гына башкала зиратларында җирләнә. Калганнарын башка төбәкләргә я авылларга алып китәләр. Захоронение осуществляю по пестричинской прописке. Безнең зиратларга туганын җирләргә теләүчеләрнең беренче чиратта кайда теркәлүен тикшерәм. Башкарма комитет зират шикләрен билгеләгәндә шушы авылларда яшәүче кешеләр санына карый. Шул кадәрле итеп бүлә. Безнең зиратлар башкалага якын булгач, монда кайтып җирләргә теләүчеләр күп. Әмма Казан пропискасы булганнарга башка җиргә барырга киңәш итәбез. Питрәчтә быел район буйлап зиратларны инвентарьлаштырганнар. Бу цифрлаштыруның авылча үрнәге. Шәһәргә якынрак пунктларда урын бетү сәбәпле туганнарының каберен эзләү мәсьәләсе монда да килеп чыга тора. Бүгенге көндә безнең зиратта 97 ардуган тора, җирләнгән кеше. Шул порядок ясадык видеокоптер белән, видеога төшереп, шул мәгълүматны картага салып, шул картада һәрбер ардуганга номер биреп, инвентарь номерында бу инвентарь номер буенча кеше менә килгән, мөрәҗәгать иткән кеше, ул инде килеп кешене тизрәк табырга может инде. Зиратларга мондый игътибар яшь буында тарих белән кызыксынуны арттыра икән. Күкмара районында шул юл белән киткәннәр. Мәшкәр авылы зиратындагы борынгы тарихи каберлекләрнең ташларын яңартканнар. Һәрберсе янына татар телендә язылган мәрмәр такталар урнаштырылган. Мондагы иң элекке кабер ташы 19 гасыр башына карый. Иң беренче, иң өлкәне 1801 елгы. Монда инде менә безнең әйткәнебезчә инде авылыбызда 2 мәдрәсә, 2 мәчет эшләгәнлектән
Инде улуг галимнәребез булган, мен әйтеп киткәнебезчә, инде улуг галимнәребез шушында гыйлем биргәннәр, һәм инде шунда җирләнгәннәр. Авыл җирлеге 2 саладан гыйбарәт: Күкшел һәм Мәшкәрә. Икесенә 370 хуҗалык, 800 кеше яши. 2 авылга 3 зират, берсе Изгеләр зираты дип йөртелә. Изгеләр зираты, анда безнең борынгы ташларны яңартканнар, укыганнар һәм инде бүгенге шейфатлар белән, язулар белән дип әйтик, безгә аңлаешлы итеп язып, матур итеп урнаштырып куйганнар. Монда цифрлаштыру килеп җитмәгән әле. Кабер ташлары турындагы мәгълүматны җәяү йөреп эзләп авыл турындагы китапка кертәләр. Хәзер электрон исемлек төзергә җыеналар. Бүген көндә инде без Мөхтәсиб Радиев хәзрәт белән шушы информацияларны интернет аша карый торган итеп әзерлек эшләре бара. Киләсе елга җәйге вакытка без менә инде эшләп бетергән еләп торабыз. Кем генә килеп караса, туганнары килеп караса да, инде ул аны интернеттан карап алырлар иншалла дигән өметтә калабыз. Үз заманына инде без күнгән вакытта кешеләрне беләбез, алга таба киткәч инде үзебездән соңгы буыннар инде аны белмәскә мөмкиннәр. Шуңа күрә бәлкем инде менә әзер табар, мәгълүматлар шактый, алга таба компьютерлашып, бөтен мәгълүмат күренеп тора торган булса, тагы да әйбәт булыр иде дигән фикердә калабыз инде. Димәк, һәр авыл, һәр район зиратларны цифрлаштыру мәсьәләсен үзенчә хәл итә. Казанда җирләнгән кешене табу өчен әлегә махсус эзләү системасы эшли. Әмма ул кабернең урынын гына күрсәтә. Геолокациясын белү өчен барыбер зират идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк булачак. Мөмкин булса, миңа да яңа җирдән берничә урын калдырырсыз әле, яме метр. Зарар, иртәгә 4 казык тотып кил, әле бер иске бәядән 2 урын бар. Урын калдыруга килгәндә зиратта урынны броньлап куярга ярамый. Закон рөхсәт итми. Әмма Курганда броньсыз да урын җитәрлегенә тагын бер кат басым ясый белгечләр. Бигрәк тә крематорий төзелгән очракта диләр. Аның проекты әзер инде. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Вадим Илларионов, Адымнар.